Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Programımızın icad türkümü türlü tübeklerde yaşayışı Tatarlar tırmışı hakkında kızıklı hem mavukturğış materyallar əzirlədi. Qaramı qalmağız. Bugün bizim programıda şəxslərdə Kerim Tinçurin Teatr Orkestri жетекçisi kompozitor İlyas Kamal. Eserini yazırğa öğretip bulmay diyerlik. Nindidir kеңешләр биреп була башлаучы композиторга. Техник ысулларны аңлатып була. Әмма yazırğa öğretip bulmay. Kistim avulunda Ramazan ayını qarşı aldılar. Bizning avulda şu üzünçəligi xo'jalar yurtlarına məsciddə yürüyüşü evlərini çağırıb, xатын qızlarını çağırıb, şulay məclislər ötkənərdi. Bu ilkədən qalğan qadət. Tomski'den şaire Raufaniya Zakirova. Yo'qolmasin bizning tuğan tilimiz. Şunun için men yazam. Tapşırığımız axırında Tatarlar Fondu'nun sahifəsi. Aqqarı buranı motor quyoshi bilan qarşı aldı bizni Estoniya. Hazır biz onun zor bulmağan Qaqlıyar degan şəhərində. Kerim Tinçurin Teatr Orkestrina yana suluş erib jibergen kişi ol. Мұңа istep kompozitor, violonçelist hem Necip Cihanov isimdagi Qozan Davlat Konservatoriyasında pedagog. Sözümüz İlyas Kamal turunda. Yaş bulsa da işlegen işleri baytaq. Öz vaqtında Sankt-Peterburg'dan Qozan'a köşenip milli sanat ülkesinde hizmet qoya. Şahıslar sahifəsində Kerim Tinçurin Teatr Orkestri жетекçisi, baş dirijor, kompozitor İlyas Kamal turunda söylərimiz. Тыйнак артык сүз әйтмәс, кыяфәте белән дә үз-үзен тотышы белән дә чын интеллигент кеше ул Ильяс Камал. Тыштан бик тыйнак күренсә дә, эчендә энергия, дәрт һәм бу аның хезмәтендә күренә. Кеше туганда ук язмышы язылып куела диләр. Аның да музыкант булачагы алдан билгеле булгандыр. 1992 елда Санкт-Петербург шәһәрендә татар гаиләсендә дөньяга килә ул. Әти-әнисе дә музыкага гашык. Үз вакытында татар үзешчән хорында танышканнар. Туган әнисенең курсагында йөргәндә көндә курайда уйнадым мин. Шуннан тугач та җырлый башласа, курайда уйнасам, шып итеп туктала да тыңлап тора. Шундай музыкаль булып туды да инде ул. Балалар бакчасында булганда ук әти-әнисе Ильяс Камалга фортепиано алып бирә. 6 яшьтән музыка мәктәбенә йөртәләр. Виолончельне да үзләштерә ул. Төрле конкурсларда катнаша башлый. Ә инде Сарасадыкова исемендәге конкурста җиңгәч, аны Казан музыка коллеятендә укытучы Лариса Маслова күреп, башкалага чакыра. 15 яшендә Ильяс Камал бөтен гаиләсе белән Казанга күченә. Ул үзе ранимый инде, анда Петербургта авыр буладыр яңа. Чөнки ул балачактан татар телле, татар мөхитле дип әйтимме, татар җанлы иде ул. Аңа бик кыен янда. Казанга кайтса, ачылып китәдер. Минем туган җирем дип йөридер ул. Рәхәтләнеп татарча сөйләшеп. Безнең өйдә шундый закон шикелле, безнең дәүләт теле татар теле иде һәр вакыт. Һәм без бары тик татарча гына сөйләшә идек. Безнең татар оешмалары, татар җәмгыятьләре күп кенә иде һәм алар уздырган мәдәни чараларда һәр вакыт катнаша идек. Минем хыял иде татарлар шәһәренә килер, татар мөхитенә чынлап торып керергә. Санкт-Петербургта яшәгәндә үк Ильяс Камал үзешчән ансамбльләр өчен аранжировкалар ясый башлый. Композиторлыкка беренче адымнары була бу. Казан консерваториясенең 2 бүлегенә композиция я виолончельгә укырга керергә имтихан тапшыра. Ул вакыттагы консерватория ректоры Рубин Абдуллин шулай ук имтиханнарда үзе утырды. Һәм закон буенча анда мөмкинлек юк иде ул вакытта 2 бүлектә бюджетта уку буенча инде. Әмма миңа шундый мөмкинлек бирделәр икесендә дә укырга. Ул студент вакытта да инде шундый ачык студент итеп килтерешә иде бөтен менә нинди тәҗрибәләр, нинди үтенечләр куя. Укытучы ул аны тырыша эшләргә. Музыкага ачык кеше һәм бик зур энергияле кеше. Ильяс Камал тынгысыз кеше, ул һәр вакыт яңалыкка омтыла. Консерваторияның 3нче курсында ук филармониядә лектория бүлегендә эшли башлый. 2020 елда безнең җыр иҗат лабораториясының музыкаль җитәкчесе һәм дирижеры була. Күп санлы көйләр яза. Ля Примавера оркестрында 2нче дирижер, ә Tinçurin театры оркестрын 27 яшендә җитәкли.
Ильяс Камалны Тинчурин театрына 2019 елда Тажи Гиззәт һәм Җәүдәт Фәйзинең Башмагым әсәрен сәхнәләштергәндә чакыралар. Джаз стилендә, мюзикл форматында кую планы була. Ильяс Камал аранжировка ясаучы һәм эшкәртүче. Театрда дирижер юк иде ул вакытта. Һәм шуны үземә алып барырга тәкъдим иттеләр. Һәм үзем язгач та музыкасын белә идем бит инде. Шулай итеп, бу спектакльне без сәхнәгә чыгардык. Булган музыкантлар белән ул вакытта монда 7-8 кеше эшләйдиләр. Һәм инде яңа сезоннан мине эшкә чакырдылар. Официаль рәвештә. Шул ук елны мин ассистентураны тәмамлыйдым консерваториядә. Һәм минем диплом эше буларак минем Такташ операсы барды. Шуны куйганда да үзем җитәкчелек иттем оркестр белән. Шушы ук Тинчурин театрында без эшләп чыктык. Шундый иҗади көчле кеше безнең коллективка кергән. Ул безне ныклата, үзенең артыннан безне тарта. Көч бирә. Шул вакыттан, Ильяс килгән вакыттан күп спектакльләрдә катнашабыз. Оркестр белән бизәкләү, бизәлеше спектакльнең ул спектакльнең дәрәҗәсендә күтәрә. Ник дисәң, анда инде безнең күпме кораллар, нинди генә кораллар юк, 30-дан артык кеше инде оркестрда. Бик матур Ильяс үзе дә яза әле, көйләр яза спектакльләргә, һәм инде бик матур спектакльләр чыга. Ул төрле әйбергә алына, аларның оркестры үзе дә үзенчәлекле оркестр, чөнки бөтен жанрда эшли. Ул джаз кирәкме, классика кирәкме, анда попса кирәкме, бөтенесендә дә эшли алар. Һәм безнең артистларның һәрберсе белән җырлап чыктылар дисәң дә була. Ә бит артистлар бит алар драма артистлары. Аларны бит әле оркестр белән җырларга өйрәтергә дә кирәк. Тинчурин театры оркестры Илгиз Зәйниевның полиционер спектаклендә катнаша да әле. Әлеге җырлы биюле музыкаль комедияның композиторы һәм дирижеры да Ильяс Камал. Ильяс шул хәтлек үзенең профессиясына тугры кеше. Шул хәтлек ул батыр җанлы, шул хәтлек ул теге эшне яратып эшли, һәр вакытта да җиренә җиткереп эшли. Ул хәтта сценарийларда яза. Менә шушы концертка да, бүгенге концертка да сценарийны ул үзе язды. Аның түземлегенә дә сокланам, аның талантына да сокланам. Ул бик талантлы кеше бит, бик. Ильяс Камал җитәкчелегендәге Тинчурин театры оркестры күп җирдә чыгыш ясый. Алар арасында Татар дәүләт филармониясе, Сәйдәшев исемендәге зур концерт залы, Кабан күле буе, Болгарда ачык һавада Кара Пулат спектаклен уйнау аерым игътибарга лаек. Кара Пулатны уйныйбыз төнлә, кырда. Ул бит бик авыр хәл музыкантлар өчен. Аның оркестр бөтен нәрсәне булдыра. Еш кына гади тамашачы менә уйлый бит инде, менә көй бар, ничектер оркестр уйный. Ул оркестрга бит менә шул бер җырны гына булса да, аны бит эшкәртергә кирәк. Оркестровкасын ясарга, аранжировкасын. Ул бик катлаулы эш, ул бик озак эш. Һәм менә 99% бөтен процедураларны Ильяс үзенең оркестры өчен үзе эшли. Ул шундый музыканың иң нечкәлекләрен тоя торган, шундый нечкә күңелле музыкант икәнен күрдем. Аның белән сәхнәдә эшләве ничектер үзенә күрә бер рәхәт. Ул бик шундый лиричный музыкант дип әйтергә миңа. Ул бик тә шундый тыйнак, бик тә гади, бик тә кешелекле кеше. Аның белән эшләве бик тә рәхәт. Менә безнең өлкәге композиторлар Сәйх Сәйдәшев, Жиганов, Рөстәм Яхинның дәвамчысы дип әйтергә була инде. Менә шу миллилек яктан аның шушы музыкасында да шушындый классика булуына карамастан, шушы татарлыкны ул бик тә кертергә тырыша инде үзенең музыкасына. Әсәрне язырга өйрәтеп булмый диярлек. Ниндидер киңәшләр биреп була башлаучы композиторга, ниндидер анда техник ысулларны аңлатып була. Әмма язырга өйрәтеп булмый. Күңел теләгәнчә яздым һәр вакыт. Һәм әлбәттә татар халык көйләре минем балачактан сеңгән. Соңгы елларда Ильяс Камал борынгы төрки уен кралы Кылкубыз белән кызыксына. Документларда да сакланган, аның рәсемнәре дә бар архивларда, ләкин югалган һәм аны
ясау ұсталарының традициялары юғалған, сақланмаған, һәм башқару традициялары да. Бүген Ильяс Камал Казан дәүләт консерваториясының татар музыкасы факультетында укучыларны да кыл кубызда уйнау серләренә өйрәтә. Хаяллар күп. Шуларның берсе менә татар классик музыкасындагы шундый сирәк башкарыла торган әсәрләрне җыеп, җыентык яздырырга, аудио язма формасында инде шулай ук аларны нота җыентык итеп чыгарырга. Шуннан безнең исәптә тора, менә планда тора театрдагы иске спектакльләрдән җырларны һәм музыкаль фрагментларны яздырырга. Шулай ук инде яңа әсәрләр, яңа концерт программалары эшләргә. Муса Җәлил премиясе лауреаты, яшь булдыклы музыкант, тырыш композитор һәм дирижер Ильяс Камалның киләчәккә планнары шактый. Әлеге вакытта симфоник жанрда берничә әсәрдә яза. Уңышлар телибез. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Рамазан айын Удмуртияның Болезино районы Кистем авылында зур кунакны каршы алгандай көтеп, сагынып алалар. Мәчеттә, авыл йортларында һәм кич ифтарлар уза, иратлар таравихка ашыга, дин тыелган заманда тәрбия алган өлкәннәр күз яшьләрен тыя алмый, иркен рәхәт тормышта яшибез дип хатирәләргә бирелә алар. Изге ай Кистем авылында ничек уза? Бу турыда тулырак киләсе видео язмадан белербез. Удмуртияның Болезино районы Кистем авылы борынгы татар авылларының берсе. Биредә тел дә, гореф-гадәтләр динебез дә ныклап сакланган. Авыл халкы Рамазан айын сагынып, зур түземсезлек белән көтеп ала. Элеккедән калган гадәт ай дәвамында һәр йортта ифтарлар үткәрелә. Безнең авылда шу үзенчәлеге, без мәчеттә авыз ачуларны бик күп үткәрмибез. Берничә көн генә була. Калган көннәрен инде хуҗалар йортларына чакырып, мәчеткә йөрүче ирләрне чакырып, хатын-кызларны чакырып, шулай мәҗлесләр үткәрәбез. Һәм бу элеккедән калган гадәт. Моны инде авыл халкы белеп, алдан ук әзерләнеп куя, нәрсә белән әзерләнә инде мәчеткә килеп ширатка язылалар. Менә инде безнең әле Рамазан айыбыз башланып кына китте. Инде безнең күп көннәр инде язылган, кайсы көнне кемгә барырга икәнлеген. Быел авылдашлар Рамазанның беренче көнендә Тютиннар гаиләсенә җыелды. Хуҗабикә Лияна ханым яшьтән үк әбисе белән ураза тоткан. Ифтарга да өлкәннәрдән калган гадәт буенча әзерләнә. Безнең обычный инде аш пешерәбез. Тукмаш ашы пешерәбез, тавык ите белән. В основном инде була уйма, бик тәмле була. Менә любой көнне пешер, ул кунак ашы кебек бер кайчанда булмаячак. Кунакта ул особенно тәмле була иде. И икенче тәртип буенча инде икенче төрле ашы чыга. Аш артыннан бабайлар аш бетереп ашап бетергән артыннан бәлеш, камыр бәлешенең эше, камыры гына юк. Бездә бәлеш дип әйтәләр аны. Өченче блюдо бар әле безнең тагын деге, рис, изюм белән. Аны бәлешне ашаганнан артыннан бабайлар әйме деге чыга. Кистемдәге тагын бер үзенчәлек, нинди генә аш булмасын, кунакларны иң беренче чиратта чәй белән сыйлыйлар. Чәй белән бирелә торган ризыкларның берсе тәбикмәк. Аның әзер камыры бик җиңел генә әзерләнә. Мич алдында инде кызура була, чөнки бик озак пешерергә туры килә. Кызу булырга тиеш, озак, но инде күңелеңне салсаң тәмле дә була. Без аны өстәл өстенә килеш чыгарырга тиеш булабыз. Шуңа качагында бабайлар утыргачтан берәрсе сорарга да мөмкин. Берәр ризыгыгызны онытмадыгызмы дип. Бу инде тәбикмәк онытылган булса, хуҗабикәләр тиз генә җылы килеш мич башыннан алып, тәлинкәләрне чыгарып куялар өстәлгә. Тәбикмәк ул инде коймак кебек. Әйе, ул коймак инде ул. Иң мөһиме, Рамазан айында үткәрелгән ифтарлар, туганнар белән күрешү, гаилә белән бергәләп җыелу, авылдашлар, дуслар белән аралашу мөмкинлеге ди Кистем татарлары. Барда бергә эшләнә. Бергә әзерләнәбез, бергә өстәл әзерлибез, өстәлен җыештыру, савыт сабаны чыгару, савыт сабаны юу, барда күмәк эш, күмәкләнеп бергә эшләнә торган эш барда. Бик җиңелдән, күмәктән эшләгәч инде эшедә, ашыда бергә күңелле уза. Авырлыгы сизелми. إلهي أمن الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجنسمنا Allah Teala tutqan oğuzlarımızı qabullardan qılıb, hər birimizə əcr savabı nasib etsin, həm şuşayət qocalarına bizim tutqan oğuzlarımızın savablarını nasib olsun Allah etsin. İnşallah. Aldığı günlərdə də
уазаларыбызны исән-сау тотып, Аллаһ Тәгалә кабул кылырдай булсын уазаларыбыз иншалла. Ифтар узгач авылдашлар бергәләп мәчеткә тәравих намазына ашыгалар. Кистемдә Аллаһ йортының ишекләре һәр көн ачык. Рамазан аенда ул аеруча халык намаз укучылар белән нурлы, ямьле була. Удмуртиядән Назир Нуманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең чыгарылышта. Томскидан шагыйрә Рауфания Закирова. Югалмасын безнең туган телебез. Шуның өчен мин язам. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Ак кары бураны матур кояшы белән каршы алды безне Эстония. Хәзер без аның зур булмаган Кахлыяр дигән шәһәрендә. Томский шәһәреннән 15 чакрым ераклыкта урнашкан Юрта Казанский авылыннан чыгып, аны дөньяга танытканнар байтак. Шуларның берсе шагыйрә Рауфания Закирова. Күптән түгел Томскиларның яраткан, якын иткән кешеләренә 75 яшь тулды. Зур юбилейга багышланган һәр көннең кадерен белеп яшәгез дип аталган иҗат кичәсендә безнең хезмәттәшләребез дә булып кайтты. Без бүген якташыбыз Томск шагыйрәсе Рауфания Хасан кызы Закированың шигъри кичәсен үткәрәбез. Рауфания пәле бүген дә көллиятта укыган аныгына алгебра мәсьәләләрен берничә минутта чишеп бирә. Берәрсен тәбрикләргә матур багышлау кирәк булса, шигырен дә язып, музыкага да салып куя. Каршы алырмын дип язларыны. Әби бабай янарында безне кылар бәпкәләр, җәйге җил уйный ишек алдында, бала чагым гел күз алдымда. Рауфания Хасан кызы язган әсәрләрне укыйсың да аптырашта каласың. Шундый да туган җанлы, киң күңелле кеше булса да була икән. Иң элек аның саф күңелле, намуслы булуы сокландыра. Гыйлем үссен аларныкы шулай, туган телне зурларга кирәк. Югалмасын безнең туган телебез. Шуның өчен мин язам, ничек язам? Халыктан алам бөтен нәрсәне. Тормышта Казанында кайнаган ханым барсына да өлгерә. Көтмәгәндә килеп кергән кунакларны урама белән сыйларга да, татар телен өйрәнүчеләргә киңәш бирергә дә, клипта төшергә дә. Аннан ярдәм өмет итеп, киңәш табыш артыннан килүчеләр белән көн саен өе тулы аның. Рауфания апа, она такой добрый, тактичный. Рауфания апа игелекле, барысы турында да кайгыртучан кеше. Ул бездә ашыгыч ярдәм кебек. Без туганнарыбызда шундый зур талант булуына горурланабыз. Рауфания Закированың шигърияте ул аның шәхесенең чагылышы. Бу зур, күп кырлы дөнья, анда шатлык һәм кайгы, борчылу һәм өметләр, мөгъҗиза көтү һәм тормышка ашмаган хыяллар. Рауфания апаның иҗатында иң яраткан һәм шул ук вакытта иң борчыган тема туган телнең халәте. Аниемнең теле, халыгымның җыры, онытырлык түгел билгеле. Кичәгә килгән һәр кемнең яраткан шигырьләре бар билгеле. Аларның балаларга да ошавы бик сөендерә авторны. Моя весна в далеком прошлом, но не состарилась душа. Мне жить, конечно, стало сложно, иду преграды я круша. Кая калган минем ялгыз башым, бик күп еллар шунда үтеп китәр. Былбыл кышы булып яным кайтар. Диңгез аша кышлар очып йөри. Туган яклар ул бик онытылмый. Иҗат кичәсенә килгәннәрнең әйтәсе килгән җылы сүзләре чишмәдәй ташып тора. У нас много людей, кто пытается писать, кто-то пишет, может быть, даже много пишет. Бездә язарга тырышучы кешеләр бик күп. Рауфания ханымны чын шагыйрә дип атарга була. Аның шундый үзенчәлеге бар. Ул бер үк вакытта ике телдә, татар һәм рус телләрендә яза ала.
Композитор Карим Камалетдинов Руфания апаның иҗатташы. Бергә язган Себер гимнын бүгенге көндә региондагы күп коллективлар үз репертуарына алды. Томскидан Елена Сеферна, Анатолий Шустов, Татарлар. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез белән дәвам итәрбез. Бүген сезгә Эстония татарлары белән очрашу мизгелләрен тәкъдим итәбез. Ул 2016 елда яздырылып алынган иде. Ак кары бураны матур кыяшы белән каршы алды безне Эстония. Хәзер без аның зур булмаган Кахлыяр дигән шәһәрендә. Монда безнең милләттәшләребез күбрәк үз йортлары белән яши, һәм без аларда кунакта. Безнең шәһәр Кахлыярда. Идевирма уезд. Бу шәһәр безнең 70 ел була. Бүйік ватан сугышыннан соң торгызу чорында менә әлеге калада сланец тукымын ала торган шахталар ачыла. Аннан алынган газ ул вакытта Ленинград шәһәренә җибәрелә. Халык бер булып хезмәт итә, элемтә ныклы була. Шул вакытта яшь белгечләр Эстониягә юл ала. Гөлзәлинә ханым шуларның берсе. 40 елга якын гомер узганда киткән. Ул 90нчы елларда эшкуарлык белән шөгыльләнә башлый. Үз киемнәре тегәләр. Тик менә эштән кала, үз мөхитендә яшисе килү мондагы татарларны берләштерә башлый. Үзебезне күрергә нинди кешеләр монда тора. Шулай организовали Идевирма татари культуре Юхинг или татарское общество. Гүзәл сейчас называется она у нас. Татары держатся друг за друга. Биредәге татарлар бер-берсе белән бик дус, тату яши. Кичә эш пешмак пешергәндә дустыбыз Гөлзәлинә без татарлар бу бик шәп әйеме дигән иде. Чыннан да шәп бит. Да, здорово. Ул милли ризыклар пешерүнең үз тарихы. Бер тел туры милли ризык әзерләдек. Кунакларны каршы алырга Казаннан ярышчылар, шин татар кызлары, егетләре килде безгә бәйрәмгә. 100 эш пешмак пешердек. 80 бәлеш пешердек. Шундый пахлава ясадык инде. Чак-чак это безнең инде визитная карточка безнең. 61нче елдагы китаптан карап ясадык да. Это реликвия. Менә шулай гореф-гадәтләребезне саклап гомер итә алар. У нас в Эстонии очень много татар. Эстонияда бик күп татар яши, кайберәүләр тарихи ватаннарына кунакка кайта алмый инде. Алар өчен татар телендә аралашу, татар җырларын тыңлау бик мөһим. Шуңа күрә Казаннан татар артистларының килүе чынга ашкан хыялга тиң. Милләттәшләребезне сәламләү һәм чыгышлары белән сөендерү өчен Фәридә Алсу дуэты җырчы Фердинанд Фәтхи, баянчы Рөстәм Рәхмәтуллин да килгән иде. Әлхәмдулиллах, чын тыныч кавалар Эстония илендә, Татарстан илендә, бөтен илләрдә, бөтен татарларга уңышлар теләйбез, тазалыклар теләйбез, ярдәмлекләр теләйбез, исәнлекләр һәм дуслык теләйбез сезгә. Рәхмәт сезгә. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Эстония. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, изге гамәлләр кылып татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.